Hürmetli qarindaşlar, min sizge büyük җиңүнең 75 еллыгына багышлап Фатих Кәримнең «Партизан хатыны» исемле поэмасын сөйлим. Тугай уртасында түгәрәк күл, түп-түгәрәк тулган ай кебек, күлнең уртасында ялгыз аккыш, уйга талган Зөһрә кыз кебек. Төнбоеклар тынып нидер тыңлый, йөзен чытып тынган күл өсте, тирән сулы бу түгәрәк күлнең янып торган күзе бар төсле. Таш булып таш башын сузган судан, ташның да бар гүя йөрәге. Ул гасырлар буе яшәсә дә, сөйли белми, ләкин күргәнен. Үзем сөйлим, җырга салып сөйлим, яшен булып янсын сүзләрем. Яшен утын тотып күзәт иптәш, балам каны тамган эзләрне. Тезлән җиргә, син кояшка кара, тагын бер кат яңарт антыңны. Син дошманнан учал, синең өчен үзен корбан итте хатының. Җир җиләге пешкән көннәр иде, чәчәкләрен таптап болынның. Күл буена алып килде немец хатыныңны, нәни улыңны. Ерак юлдан кайтып килгән кояш, якынлашкач текә тауларга, юлын бүлеп текәлде дә, әрне карап торды аларга. Каннан арынмыйча төссезләнгән, киң хәнҗәрле тупас мылтыгын кысып тоткан немец калтыранды, сүзе саен үзе тотлыгып. Кызган син балаңны, кызган диде. Соңгы тапкыр әйтәм сүземне, яхшылыкка баш имисең икән, кара күмер итәм мин сезне. Кыска төннең кайсы сәгатендә, ул урманның кайсы ягына, нинди юлдан, нинди сукмаклардан барасың син ирең янына. Приклад белән төртеп күрсәтте ул каршыдагы калын урманга. Тик бер сорау, партизаннар кайда, күрсәт анда бару юлларын. Хатынның исе китми генә, мыскыл итеп шундый елмайды, аның елмаюын җиңә торган башка бер көч ахры булмады. Сынығына түгел, сулышы да, сине хәтерләткән улыңның. Күкрәгеннә немец хәнҗәр кадап, кайырып алды ана кулыннан. Ул күтәрде аны югарыга, үзәк өзгәч, бала тавышы, сискәндереп күлне дулкынлатты, йөрәген әрнәтте аккышның. Башымны тиз, күзләремне чыкы, мә, өз телемне, бер сүз көтмә, мин иремне сатсам, бу бит сату туган илемне. Аңла, минем җаным, ул вөҗданым, җавап бирәм, җаным кадерле, җаным кадерлегә сайлап алам, вөҗданыма якын каберне. Үләм, ләкин сезнең кулдан түгел, өмет бик зур да бит күңелдә. Сезнең янда янып яшәгәнче, үле гәүдәм ятсын бу күлдә. Тагын дулкынланды түгәрәк күл, анда әрнеп аккыш кычкыра, канатларын җилпеп кычкыра ул, үч алырга безне чакыра.